Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Яңа Шишмә районының Акъяр авылында яңа иман йорты мәчет ачылу тантанасы булды. Авыл үзәгендә яңа 2 катлы гыйбадәт йорты акъярлыларның бердәм тырышлыгы шул исәптән бу авылда туып үскән эшмәкәрләр ярдәме белән төзелде. Тантаналы вакыйгада республика җитәкчелеге вәкилләре, дин әһелләре, авыл халкы һәм башка кунаклар катнашты. Яңа мәчет 150 кешегә исәпләнгән. Беренче катта ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен тәһарәтханә, ашханә урын алган. Икенче катта уку сыйныфы, фарыз залы һәм имам бүлмәсе урнашкан. Хайдар исеме бирелгән яңа мәчет турында тулырак репортажны яңалыкларның җомга чыгарылышында күрсәтербез. Шушы мәсҗид авылның яшәешәгенә дәлил булып тора, сәбәпче булып тора иншалла. Безнең халкыбызда бит нинди генә тормышында авыр мизгелләр кичермәсен. Әйме кайда гына булуына карамастан, нинди генә чит илләрдә булуларына карамастан, иң әүвәл Аллаһның йортын төзегәннәр кырганнар. Шуның янәшәсендә мәчетләр ни өчен? Чөнки ул гыйбадәт урыны гына да түгел, берләштерү урыны да бит әле ул. Әйме мәгърифәт үзәге дә булып тора бит әйме әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә әлбәттә шуның кадәр дулкынландыра, Аллаһның йортлары менә күтәрелеп килә әлхәмдүлилләh.